Hayırlı irtə, hürmetli tamaşaçılar. Tapşırığımızı başlayırız. Hem ekranlar aldına Nikolaevka rayonu Zor Çirkli avılında ömür sürüşü hürmetli milletdaşımız Birukov Ferit Sabit ulun şakırıp alam. Bugün 1 fevral günü ul özünün matur 60 yaşlık yubileyli doğan günün karşılay. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны гаиләсе, яраткан тормыш иптәше, газиз уллары, киленнәре, татлы оныклары, апалары, барча племянник һәм племянницалары, туганнары котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Кыш фасылының соңгы айы галәм буйлап атлый башлаган гүзәл мәлдә 60 ел элек якты дөньяга безнең газиз кешебез туган. Әткәйебез турында ватанпәрвәр, тырыш кеше дип әйтеп була. Теше тырнагы белән туган ягына ябышкан, барлык мәхәббәтен, үз гомерен туган җиренә багышлаган кеше ул. Бик яшьли тормышның кадерен белеп, әнкәй белән җиң сызганып эшли башлыйлар. Матур гаиләләрендә без улларын үстереп, үзләре шикелле үк эшне яратырга, кешеләргә карата михрибанлы булырга өйрәтеп, безгә матур тәрбия биреп, олы тормыш юлына бастырдылар. Әткәйнең кичкенә чагыннан ук кошкырт үстерү белән мавыгуы ачыклана. Шуңа ул үз хыялын тормышка ашырырга дип, Николаевка районы Әхмәтле авылында бәрелгән ферманы торгызып, 500 башкас һәм төрле породалы тавыклар тота башлый. Бүгенге көндә без уллары белән бергә Николаевка кошкырт үстерү фабрикасын алып, без аңа яңа сулыш өреп эшли башладык. Тирә-юньдә генә түгел, күрше регионнарда да безнең үстергән кошкыртны танып, яратып алалар. Хәләл малда бәрәкәт дип, зурына кызыксынмыйча, азына шөкер кылып матур яшәп киләбез. Әткәйнең иң олы бәхете оныклары дип саный ул. Аларга кызганмыйча җылысын биреп, рәхәтләнеп гомер сөрә. Күп санда туганнары, дуслары өчен һәр вакыт табып аралашып тора. Кадерле әткәйебез, рөхсәт ит ихлас күңелдән сине матур юбилеең белән котларга. Синең алдыңда без шиксез мәңге бурычлы булып калырбыз. Синең барлыгың белән без үзебезне бар җил давылдан ышыкланган итеп сиздек. Гомере буе гаиләдә синең әйткән сүзең мөһим булды. Бүген дә нинди генә эш башламыйк, башлап синең белән киңәшләшәбез. Газизыбызның шул кадәр җылы йөрәге, төпле акылы безне юатырга да, җылытырга да сүз табуы сыкландыра. Йөрәгебез, әткәйебез безнең, кадерле тормыш иптәшем, сөекле абыебыз, хөрмәтле энебез. Синең хәзер бик матур гомер чагың. Раббым, исәнлектә, саулыкта, барчабызның бәхетенә куанып, алда да шулай озын-озак гомер кичер. Без сине бик яратабыз. Авырма, кайгы-хәсрәт белмә сөеклебез гомердә дә. Әниебез белән бер-берегезне яратып, хөрмәтләп, парлы канат кагыгыз. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай диеп язып китик бу хатны сиңа тик без. Котлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга, чөнки син бу дөньяларда барсын лаек татырга. Иң мөһиме белеп яшә, сине хөрмәт иткәнне, безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Рәхмәт сиңа, гомереңдә безне сөеп яшәдең, гаиләм диеп, балам диеп бер туктамый эшләдең. Бер нигә дә мохтанмадың, синең җилкәң саклады, усаллардан, явызлардан гомер буе саклады. Бәхетле бул, саулыклы бул, кайгы-хәсрәтләр белмә, гомердә дә авыртуны, сырхау дигәнне сизмә. Хөрмәтле Фәрит Сабитович, яраткан бала оныкларыгыз, туган тумачаларыгыз, туган көн бүләге буларак матур җыр сайлаганнар, кабул итеп алыгыз. Atay soğup tutarımın dime Sağış hem şatılıkları tüyep Yılda tuğanı günü kile Bugün senin tuğanı günün İl şatlıklı şet günün Tav şeşek buleklerge İzgi matur tileklerge Öyülüp kalgan günün Bugün senin tuğanı günün İl şatlıklı şet günün Bulak can dostlarım, özülüp durgan tuğanlarım, senin
yanında bugün. Uftanmasın, zorlanmasın, yılgır yıllar ötsinler. Bayılık, mulluk hem tozalık, kıvanış getirsinler. Bugün senin tuğan günün, inşaatlıklı şef günün. Tav şeşek buleklerge, izgi matur tileklerge, eğilip kalgan günün. Tuğan günün, inşaatlıklı şef günün. Tav şeşek buleklerge, izgi matur tileklerge, eğilip kalgan günün.